Менде шундай хис. Мен тұрған сайын ниндидер эстетикага ыктыяжны югалтам бугай. Чөнки мен хәзер фотога төшерәм һәм уйламыйм аның матур килеп чыгуы турында. Просто электрип каласы килә кайсыдыр моментны истә калдыру өчен. Һәм шул гына. Песи. Короче, шундай хәлләр. Бу минем YouTube'ның берничә язмасы. Һәм мин туйдым миллион дубль төшереп. Шуңа күрә менә бу нинди булса да соңгысы булачак. Шундай кичкенә генә уйлардан инде миңа көн саен килә торган. Төрле. Бүген мин уйладым Сәйдә Миңнебаевадан Идел өчен алган интервью турында. Сәйдә ул биюче, һәм ул татар биюен тикшерә. Ул татар биюенең элек нинди булганын эзләп тапмакчы була. Аның әле юлалар вакытында ук анда нидер, мәсәлән, халык кайгыдан, шатлыктан, төрле вакыйгалар вакытында, төрле хәлләр, төрле бәйрәмнәр вакытында ничек биегән, менә шуны эзләп тапмакчы була ул. Ул шундый нәрсә әйткән инде. Менә безгә әйтәләр бит, 7 буынга хәтлек туганнарны белү яхшы дип. Ул 128 кеше. Һәм әгәр бездә кайсыдыр башка халыкның ниндидер мәдәни чагылышлары, анда бию, мәсәлән, яки көйләр, яки кайсыдыр бәйрәмнәр, яки белмим, рәсем сәнгатен дә, кайсыдыр сурәтләү гореф-гадәтләре безнең ичебездә тирән хисләр уятканда, шатлык мул, дәрт уянама анда, көйләрдән мәсәлән, яки моң уянама анда, бик моңсу булып китәме, яки көләсе киләме анда шатланып. Менә шулай булганда, башка халыкларның, башка мәдәниятләрдән шулай булганда безнең ичтә, ул менә шул 128 кешенең берсе уянып китә дә, үзе өчен якын булган нәрсәндер искә төшерә дигән сүздер мөгаен. Үзенә кадерле булган нәрсәндер. Бүген иртә белән бу искә төште дә минем. Тагын искә төште психологиядә субличностьләр, субшәхесләр дигән төшенчә булган. Аңа караганда, дөрес хәтерләсәм инде, безнең психиканың эчендә берничә шундый бүтән шәхес бар. Алар менә шундый явны аңлашыла торган инде. Айрым шәхесләр. Мәсәлән, анда шундый ниндидер кире биткән бала булырга мөмкин анда.
яки сухрана турган әби, яки анда ушундай окутуучу, яш өсмөр маселен, яки билбейм эмнедир сатып коюшат турган саудагер, анда ушундай түрлүү көп шахслар яший биздин психика ичинде. Һәм мөгаен алар нәкъ менә шушы 128 кешеләрнең кайсыларыдыр инде. Бәлки әле алардан да теге ерактарак кемнәрдер. Ну, логично бит инде.